жуабыз, сабыннап. Гадәткә керсә бирек тә яхшы. Көнгә 5-6 мәртәбә иң кимендә юарга, ул инде әле чәй эчәргә, ашар алдыннан жуганны исәпләмичә. Булай әле тик торганнан да 5-6 мәртәбә юарга кушалар. Менә шул башта кулларны юдык. Көннәр, хөрмәтле райондашларыбыз, азнакайлар, бүген инде бөтен дөнья сәламәтлекне саклау көне. Ул безнең 1948 елдан бирле билгеләп үтелә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасының ясалган оешкан көннән бирле. Һәркем инде бу көнне үзенең сәламәтлеге турында тагын да кат уйлый торгандыр, кайгырта торгандыр. Без дә менә эш белән эш арасында кайчагында чәйләр чыгып алабыз. Шул чәй эчкәндә инде без гадәттә кулланабыз лимон. Менә лимон инде ул бүгенге көндә бигрәк тә актуаль. Аны инде табибларда, халык медицинасы белән шөгыльләнүчеләр дә шулай яхшы дип саный инде. Лимонны чәй эчәбез. Чәйне инде үләннәр белән без инде пешерәбез. Үләннәр белән пешергәч бигрәк тәмле була һәм файдалы була. Чәйне инде алай артык лимон белән эчкәндә артык кую да кирәкми, чөнки ул лимонның тәмен басып китәрлек булмасын. Менә шулай итеп тәмле лимонны чәйләр белән чәйләр эчеп, сау сәламәт яшик. Барыбызга да сихәтлек.